реакция төшерәбез. Нәрсәгә реакция төшерәбез? Клиплар карарга булдык. Әнинди клиплар. Кеше милләтләренең клиплары. Бүген бездә осетиннар булачак, якутлар, балкарлар, барысы да үзебезнеке, короче. Без аларны яратабыз. Һәм аларның музыкаль тормышы нинди икән карарга булдык, кызыксынырга. Чөнки без үзебезнекен карыйбыз да, безгә күбесе шагыйрь. Аларда ничек икән? Башлыйбыз. Бу осетин егете Азамат Сидаков. Бу клипларны нәрсә берләштерә? Алар бөтенесе диярлек табигатьтә төшерелгән. Бушка, студия кирәкми, табигатьтә кашып килә алмый. Әйтәләр бит, менә татарлар кайын янына чыгалар да клип төшерәләр. Татарлар моны түгел, башкалар бар. Менә кара, Ләйлә, син кырдан барасың дим. Посуда, кырмай. Синең артыңнан бер ир-ат бара да, сине кулыңнан тота. Синең реакцияң чыккан. Ямай барасың да, полиция таба. Монда җитми сюжет. Шо? Киләсе клипны карыйбыз. Булары бурят халкы. Арюна Немаева. Эрбет Сохор бурятларның халык җыры. Ләкин аранжировкада бик кызыклы, бу бик матур. Но там кыр күрәбез монда. Кырсыз булмый. Аңлыйсың, менә җанлы бер төшәсен дисәйме? Табигатьтә Не директор, 33 богатыря, что там анда? Кулар белән булбай. Вот. Кара, мине кабызмасаң, тавышны кабызмасаң, татар клипы башланыр кебек әйме? Татар Инде аларның батырлар киемнәре күренеп тора, киемнәре безнекеләр. Ну, аңа игътибар итмәсәң, тарихи киемнәрдән чыксалар шул булды. Да макияжы күрәсең, сразу аңлыйсың. Әнә кит, күбезме бу? Кубызы. Охо. Миллилек сизилеп тора. Энергия таша. Һәм режиссерлар алдан килеп, караган территорияны сайлаган, коры урынга да төшерәбез. Макияж ясарга кирәк. Гримерлар да барлар. Ну, менә шундый клипны чит илдә дә күрсәтеп була. Менә безнең буратлар Монголиядә точно зайдет. Ну, аларга якын шуңа. Менә бу ак макияжда булган ул нәрсәне күрсәтә. Менә кырган җир үлеп бара ул. Үзеңә ярдәм бир, миңа көч бир, миңа. Бу клипның ахырында яңгыр яурга тиеш. Юк, яңгыр яумады. Кара күплек кеше әзерләде моны. Народный студенческий ансамбль дигән. Менә барысын да язган, һәрберсен исемен. Әнисе карар да, менә минем улым кая бигән дигән. Киләсе клипка күчәбез. Бу кем? Ой, булары мин якутларны аеруча бик яратам. Якутларның заманча музыкасы алга киткән. Нимә? Аларның завод дигән бию төркеме бар. Ул бию төркеменнән хаҗырчылар да чыга башлады. Алар Кореяга барып клипларын төшереп бирделәр. Мин башта ул клипны сайламакчы идем, ләкин ул инглиз телендә булган җыры. Мин якут телендә җыр сайларга булдым. Анда бер җырчы бар, аның исеме Күннәй. Исемләре. Аның соңгы клибы Көньяк Кореяда төшерелгән. Ул шундый образ аның кызыклы. Ул инопланетянин кебек. Монда аның ике мөгезе шундый минеке кебек, улитканы кебек. Озын тырнаклары, күзләре Аңа микәнсең шундый образын? Ул җырчыны бик яраталар Якутиядә. Бик яшь кыз ул үзе. Инстаграмда берничә мең подписчиклары бар. Бик кызыклы, бик сыйфатлы клип. Инглиз телендә. Димәк, якутлар халыкара аренага чыга. Без Кид Жах дигән егетләрне караячакбыз хәзер. Алар рэперлар. Среда дигән компания, аның аерым үзенең YouTube каналлары бар. Анда
Оларда төшірілген клипларын көрсетеді. Onun da durur. Bitlerinde işlemeli. Көресің бе, Якутияда AirPods сатылады. AirPods просто беспроводно можно. Ого! Бұл неге ұшаған? Кореяда тегі былай тек секрет тұрған бір білемін. Бұл мен Якутияның заманша культурасында Кореяның не сезілі. Аларда Кореяда сейір біле түшінеді. Сейір бұларға тиішаларда. Олар да шын алғанлар енді өздеріне. Мен рэпні яратмын. Скриптонитлар бар жұмыстарда мен тұмам. Мен үшін түгіл. Шонқы рэп. Фейсқа шылайын, бұл фейсбук yüzlerine сериоз тұрған. Ашый. Мен қортларша не ашау едерін, алсы ештерші не ашый десін. Қара клипқа да бұлар бек көп ақша түкмеген, әйме қырға да шықмағандар. Якутияда. Қорғына бар. Үстіне көбірек креатив. Мойлы еркіші, мойға отқан. Мында көресің көпме образлар, әйме? Хоть бірісі болса да сен ашарға дейіш. Шунды фикр білән ішләндірі. Бұсы шамай ма дейін? Бұл Алтай қалығы. Кинотеатр мағанлары. Табиғатқа шығарға да вақыт жетті. Сіздің можно тұтыға тешті олмыш кіші. Бәрін турбазыға келген. Алтайда қолмен турбазылар. Әншімді пробук повозит учын зона. Ай-яй-яй, Демек, Алтайда да тіл проблемасы бар. Үйден тұрыс ешігіміз. Айрым тапшылық дейшекпіз. Алтай кішері болса, айден сөзіміз бізге жиылышып. Алтай кішері бет қасені аңлады бүтінсі. Дүттан аңлап құра отырамыз. Субтитрлармен. Демек, бұлар бүтінісі кафеда танышып, күлге ял етірге шыққандар. Дұрыс аңдың? Енді менің айны күлейді тұтып ойна отырам. Бір егіт, бір қызға ғашық болған шылардың арасында. Дұрыс мы? Бәлкім бүтін егітлер де бүтін қыздарға да ғашық тұр. Идеал ситуация. Амин гүл шынды егітсіз қалған қыз ролінде еді оңандай компания. Yok, seriallarda düşer, 4 yigit, 4 kız yalanlarsa bir şey şort olan. 4 yigit hem 5 kız. Ne var, bilgiler de birlikte yapar, elimde bular. Әзірленгендер еді. Бұл бигрәк кайфует. Gitar bilmeyenler şu anda. Önemli zaman turavadı değil mi? Бұлар 3 егет те 3 қыз. Altay kızlarga Ушылалап ұятыз. Бұл біздің Алтайға шақырылар бұл. Келебіз, күтібіз. Міне бұлар да рұшын сөйлеуші. Самый первый шарый. Достlar, Алтайға барып, бүтін ішін текшіре етілек. Şu an kire оқша жіберсек. Алтайға билеттер алып, шамыз. Мен бұл жер Алтайға барға тиішін. Тиіш сөзі, анда. Bu da rüşet söyleyecek. Sökütteydi. Bunlar Balkarlar. Bu klipni mena Нальчикта yaşagan dostlarım жіберді. Мен аларға müracaat etip yazgan edim. Deyler bulsa zamanша klip жіберіңіз деп тұрған. Bu zamanша бұл деймін? Аларша. Чем богаты. Чөнки алар үзләре дә әйтте, менә син сорагач, үзебез дә аңладык. Юк икән. Нәрсә дип әйтәсең килә, монда да табигатькә чыкканнар, ләкин монда әле милли киемдә күрәбез. Аларда искиткеч матуранда. Мин шулай дип аңладым, менә шабашылар. Тавыш ишеттем, җыр ишеттем. Колорит.
көпчүлүк жырларда мына алардын ушундай милли ритм бар, тааныла турган ул да жыр ишти. Сигурный, тыныштана. Жыр иштин юре башласам да. Ар бир жырга үйрө башласаң. О, кабарышта кетеш менен. Калай болса менелер тууга. Эмне бар кетелер. Пара. Кызык сюжет. Нәрсе итирге да билбейсиңби? Сіз сойлап қана сөйлейді. Егітлер шығып кетті. Егітлерінің кофточкалары класса. Бел яшьләр генә җыела. Хатынсыз үстіле боласың бір еркішіне. Врач. Бюджетник ұшырайын. Бюджетник та келе онда. Міне. Безнең клиплар бетте. Охо. Ничек Ләйлә сиңа ошадымы бу клиплар? Музыкалар, җырлар. Мен мөгаен клиплар карарга яратмыйм. Рәхмәт дуслар. Без шуның материалны тамамлыйбыз. Үзебезнең тапшыруыбызны, реакцияларга кируебез бетте. Ошаган дип уйлыйбыз сезгә. Лайклар шәпегез. Бу видеоны якутларга, балкарларга, алтайлыларга, Балкарларга үзем җибәрәм. Мин кызларга җибәрәм. Нарсага кемнәр булды безнең бурятларга Әйе. һәм осетиннарга җибәрергә кирәк булыр. Тик курасыннар. Без бит аларның нәрсә җырларга турында аңлабак.